Xayrlı kеш, hürmetli tamaşaçılar. Mene bir туғаным бүгін келді да, сөйлесіп отырдық та, ол айта, міне біздің әтияне ит ашап тұрды де, міне ұзақ яшады де, бабай ит ашады. Мен айтам, ол бейт көрмеді олар, неше дистелер ай ел бойын дәуірінде ит нәрсе, ол тігі Сталин шырында ашадылар ма? Болмады, әти мәрхім айтадыр, анда ашарға бір нәрсе болмайдыр, күн бойына салқында имеш. Күн бойына эшләп, МТС мы, межрайонные технические станции мы, тракторларны төзәткәннәр шунда. Ягъни ремонт ясаганнар. Катып кайтадыр, анда ди, өйдә ашарга юк, елнырга ди, 800 грамм кара ипи да 1 литр әшигән катык бирәләр иде күн буена шунага эшләгән ул. Вот Хрущев шырында да бик ризык булмаган, әти мәрхүм әйткән, менә инде без бүген үткәрдек. Апам килде дә 52 көнен. Бер апабыз 39-нчы. Ул вакытында әти мәрхүм сөйлидер, далада шул теге эшләгәннәр алар. Сейлка белән, косилка белән, нәрсә белән? Сейлка белән. Әбит алып килмәгәннәр, ашарына юк. Ашасы килә, азапланып ахырында шунда тапкан әти мәрхүм бер кисәк ипи каткан дустка пеширанган ди. Ашысы киләде, шыдап булмый ди. Шуны дустны каккан да ашаган инде. Вот шуны әйтәс килә. Брежнев шырында гына тик булган инде. Шуны әйтәс килә, менә нигә сөйләп киттем, менә озамый инде Конституция көне. Ул вакытта 36-нчы елнымы Конституцияны кабул иткәннәр, аны инде Сталинский Конституция атаганнар, чөнки ул киң хукук биргән һәр кайсына, урысча әйтмешли, широкие права. Тормышта ул үтәмәгәннәр аны, чөнки дә әйткән бер мин югары киңәш, ягъни Верховный Совет СССР шунда анарга бер Яковлев дигән ни булды, авиаконструктор, шуңа каршы игълан иттем дә, мен әйтәм, кеше күрсен дип каршы тавыш биргәнем. Аны әти мәрхүм кич белән миңа әйтә, безнең шырда ди, Сталин шырында ди, кеше ди сайлауга бармаса ди, кич белән аның артына киләләр иде, юк итәләр иде. Шуны әйтәс килә, ул анда инде куркып торганнар. Шул ул 70-нче елга кадәр булды инде Сталинская Конституция. Вот, шуны әйтәсем килә. Аны нигә истә калды? Чөнки гел менә шул теге Конституция көнне тотыналар мал суйырга. Сугым дип әйтәләр бездә, мәсәлән, кышка. Бер эре мөгезле инде, урысча әйтмешли, крупнорогатый скот. Менә сарыкны ул җәй көнне кунак килсә, мәсәлән, нитәләр, анда инде тавык белән вакланып тормыйлар, кунак килсә инде сарык суялар бәрбер, кунак килде дип. Кышка инде шул менә казлар иленеп торадыр, тузлаган казлар. Авылдагы хатын-кызлар җыйналалар, я берсенә ширатлап өмә уздыралар, казларны суеп, кыш көнне, салкын көнне шулай үтәләр, юкмы, элеп куялар. Бу мәсәлән сарыкның башын өтеп ул даже теге кайсы вакытта шул теге ашыйлар, кайсы яратадыр бездә, чөнки казак халкында ул атаклы бер деликатес. Аның мәсәлән муллага бирәләр, мулла ул аны ала да тиресен кисеп тарата, һәр кайсына авыз итәләр. Деликатес шул мәсәлән. Шуны әйтәс килә, шул Конституция көнен көтәләр. Конституция көне килгәч, кыш көнне 5 декабрьдә сугым суя башлар. Безнең мәсәлән җәйге кухняда шунда элеп куялар, анда күп ялар. Иртә белән мәсәлән әти мәрхүм бер кисәк, берничә кило итне, 2-3 кило микән күбрәк булмаса алып керәдер көн сайын. Нигә теге аш салсын дип. Алар инде анда ашый алмыйлар, тик ашны ашыйлар, итен икенче көнне көтеп торалар. Авылның икенче читеннән бер абыйбыз килеп чыкмасмы дип. Ул килсә ашаталар, әле ул бузылмаган ит. Иртә белән торсам мин ашыйдырым. Кайсы вакытта шунасын әйтәс килә, ул шурпасында шәләр,
абыйбыз килмәсә, я мин ашап бетерә алмасам, аны эткә бирәләр итне. Шул итне көн сайын ит. Шунда истә калды, әти мәрхүм әйтә, менә ди, шәһәрдә ди, менә 2 бармаклык ди ашка салалар да тәмишек сынган дип, ит алар ит күрмиләр, менә без әле бәхетле ди. Ну, мәсәлән, ул ничек әйтергә, кайсы яктан башларга? Без бәрәңге үзебез үстерәдек. 1 елны хатта 36 капчык бәрәңге алдык. Анда дур җиреннән этләнеп ана. Итне үзебез мал, будайны совхоздан алып, яздырып, мәсәлән, тигергәнгә барып, он ясап, әни мәрхүм ипи пешерәдер. Әни мәрхүм ипи пешерәдер. Вот, инде ит үзебез. Бу конституция нәрсә биргән инде белмим. Ну, бераз ирек булды инде безгә. Мәсәлән, без киптән ипи алсак та, кайсыкта малга шатадырык, шуны әйтәс килә. Вот, шул конституция төп канун нәрсә биргән инде. И бераз ирек биргән инде, чөнки ул элек андый мөмкинлекләр ачылмаган инде бездә. Менә монда имеш пишән алкайтырга буладыр, даладан кайсыкта әти мәрхүм шапкан булады, тегеннән совхозныкын әзрәк тиеп алып кайтадыр. Мәсәлән, безнең шоферлар далада китеп баралар, мәсәлән, анда пишән каямы скирда китереп тутыра, алып кайта, утын күрсә бер җиде алып кайта. Берәүне, мәсәлән, комбайнер янына китеп бара, анарга бер бутылка бирә дә, тегенәргә машинасын тутырып бер нәсә инде бункерын бушатып, шул машинага, мәсәлән, ни бирә инде анарга будай. Шулай алар майларны асратып, бездә хатта тулы буладыр ул шул ни өйдә шул будай, шуларны әйтәс килә. Шул ирекле буладыр. Шуңа күрә әти мәрхүм әйтәдер, менә балам шоферга укы, шофердан яхшырак эш юк ди. Ничә ел узды ул шофер совхоз беткәч, фермерский хозяйство, фермер хуҗалыгы, ансы да бетте, мәсәлән, инде анда урлашырга бернәрсә калмады инде. Инде шоферлар эшсез калды. Бернәрсә юк, анда машиналар бар, трактористлар, мәсәлән, тракторлар бар, эш юк аларга. Менә шулай үзгәрде дә китте инде тормыш анда. Менә шул конституция, право на труд дигән, бу менә инде СССРны таркаткач, совет режимын бетергәч, конституцияда эшләмәй башлады. 77 елда яңа конституция кабул иткәннәр, анда имеш главный направляющий 6 статья булдымы? Мәддә, направляющий, руководящий роль партии дип керткәннәр. Ул инде 15 ел яшәдем бу. Әллә 14 ел, әллә тагызрак, даже 10 елдан шак-шак күбрәк кенә яшәде дә ул, битеп калды ул статьяларда. Коммунистларны бетерделәр. 91 елны, әллә кайчан оныттым инде, теге ГКЧПдан соң инде. Башта горком дип шалтыратсалар, куркалар һәр кайсы. Асыңыдан инде мин журналист буларак анда мэриягә барсам, эш буенча горисполком, ягъни ул вакытта горкомнан чыкты, беренче секретаре, ягъни Саркатиба. Шулай мискинләнеп, берәүгә дә кирәкми, берәү дә алар белән кызыксынмый, берәү дә килеп горкомда йөрми дә. Шулай аларның дәрәҗәсе төште инде. Абруйлары төште ул горкомнарның, партияларның. Менә шуны әйтәсем килә. Менә шул конституция көннән инде теге шул сөйләгәч, шуны дәвам итеп, шуны әйтеп саларга кирәк инде. Нәрсә бирде ул безгә? Менә мин сыйныфташлар, ягъни одноклассниклар социаль челтәрләрендә, шунас Facebook'та язган чакта, кешедер кемдер әйтәдер, син ди ул вакытны хурлыйсың нәрсә дип. Әйтәс килә, юк, тулысынча хурламыйм мин аны. Чөнки ул вакыттагы бер разан без 10 бала булдык, мәсәлән, 8 малай, 5 советлар чорында югары белем алдык, беләсезме? 3 Одессада, 3 абыйбыз. Берсе әле Аллаһка шөкер исән әле ул 84-тән 83-тән чыктымы? Ничә яшьтән инде ул? Икәү шунда тагы Одессада укып чыкты, педагогка имеш. Шуны әйтәсем килә. Мин инде абыйым бер мәрхүм инде Оренбургда авыл хуҗалыгы институтына, мин инде Екатеринбург, ягъни ул вакытта Свердловск шәһәрендә университетта журналист факультетін тамамладым. Мен әйтәс килә, ул вакытта хөкүмәт ярдәм итте безгә. Хатта мен әйтәс килә, конституцияны чиздем, мен киномеханик укканда кием бирәләр, бушлай ашаталар. Без укыганда да ярдәм итәләр, тулай трактор тордык.
шуны тамамлап әйтәсем килә. Юк, мин тулысынча 100% яманласым килми, ә шунда яхшыны яхшысы дип әйтәсем килә, яманны яман якларын күрсәтә. Без казак абзый әйтәдер шулай дип, шуны сүзенә турып әйтәсем килә. Яхшылыклар да булды, яманнар да. Әгәр дә тагы шул теманы тыңлыйсыз килсә, тыңларсыз инде. Исән сау торыгыз. Игътибарыгыз өчен рәхмәт.